Урта Терешка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Файзуллина Мензилә Сафиулла кызының матур туган көне белән ихластан котлап, тапшыруыбызга Ульяновск шәһәреннән дә котлау хаты килде. Бу юлы иң җылы теләкләрен кызы Галия, кияве Илдар, оныклары Руслан, Радик, Гүзәл һәм Гөлнара юллыйлар. Әни дигән бөек исемне яклап чыгалган. Ике баласына иң кадерле фәрештә булып, көннәрен йокламаган, көннәрен боршуда үткәргән кеше ул безнең әни. Әни сыман безнең өчен кадерле кеше бүтән галәмдә юк. Әниебез бик йомшак күңелле. Әтием белән безне, ике балаларын бик олы мәхәббәттә үстерделәр. Бүген дә ул балаларым дип ахталып, янып яши. 38 ел алар әткәй белән иңне иңгә куеп, кулны кулга тотып, гомер буйлап атладылар дияргә кирәк. Шуның 7 елын әткәебез авырап ятты. Әниебез авырсынмыйча, аңа бар назын биреп, мәрхәмәтен күрсәтеп тәрбия кылды. Бер генә көндә балаларым миңа авыр дип зар кылмады. Мең рәхмәт аерым аңа шуның өчен. Сөеклебез безнең, нинди генә теләкләр эзләсәк тә без беләбез, алар синең өчен бик аз булыр. Чөнки син галәмнең иң изге затларына лаек кеше. Түбән генә башыбызны иеп, рәхмәтләр укыйбыз. Озак яшә. Син булганда безнең туган өебездә утлар яныр. Капкалары ачык булып, безне һаман бала итеп хис итәргә мөмкинлек туар. Иртән торып бүген дуга кылдым. Әниемә саулык сорадым. Көне нинди матур, күрәсезме? Бәйрәмеңә аны юрадым. Әниемә күз тимәсен әле. Һаман чабып йөригел эшләп. Бер минутка ял итергә аны утыртып та була тик көчләп. Утыр әле әни, яннарыма. Кабул итше безнең теләкне. Бирер идек килсә хәлләрдән ул япь-яшь булган яңа йөрәкне. Яшәтер дә идек меңәр еллар. Синең янда рәхәт булуы. Нинди бәхет, балаларым дигән сүзләреңне ишетеп торуы. Котлы булсын әни, туган көнең. Теләгебез сиңа исәнлек. Бирсен Раббым бәхет, сәгадәтен, гомер азагына җитәрлек. Әни диеп дәше үзе бәхет, кабат-кабат телгә аламын. Шушы сүзне әйткән вакытларда мин һаман да сабый каламын. Я бер Аллам, озак дәшим шулай. Син кызганма аңа гомерне. Ул яшәсә, без дә яшәрбез бит. Төшермичә кәеф күңелне. Әникәем, синең туган көнең. Бәйрәм итик аны бергәләп. Каршы алыйк әле алдагысын. 80, 90, хәтта 100-гәләп. Кадерле Мензилә Сафиулловна, бала оныкларыгыз сезне ихлас йөрәктән яраталар һәм бүләккә дип алдагы җырны юллыйлар. Буран микән, кардарын алган микән, авылдың тар урамында укмактар калган микән, юлдарда буран микән, кардарын алган микән, авылдың тар урамында укмактар калган микән. Үҙем яракта булганда, күңелем өйдә икән, капка төптәренә сыгып, әсәем көтә микән. Үҙем яракта булганда, күңелем өйдә икән, капка төптәренә сыгып, әсәем көтә микән.
тотыш каплаган микән авылдың кышын бул көңелем бигерәк хагынган икән ай буран икән тотыш каплаган микән авылдың кышын бул көңелем бигерәк хагынган икән үҙем яракта булһам да күңелем өйдә икән капка төптәренә сыгып әсәем көтәм икән үҙем яракта булһам да күңелем өйдә икән капка төптәренә сыгып әсәем көтәм икән